Фаиз Хәйретдинов! Зур рәхмәт, зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Әле дә тагы җырларбыз, биербез дә, гармун белән дә җырларбыз. Ә хәзер Фаиз Хәйретдинов тагын бер кул чабыйк әле, матур тавышлары өчен, таланты өчен. Бик зур рәхмәт. Дуслар, кәефләр ничек? Как настроение безнең, ә? Шәпме? Выходной, воскресенье имя, ял итәбез, күңел ачабыз. Кемнең кемнең кәефе юк, кемнең настроениесе юк? Кулыгызны күтәрегез әле, бармы тагы? Нәрсә булды, абзый? Ничек? Завтра на работу? Хитрый татарин, а? Завтра на работу. Ну, нишлисең инде, эшләргә кирәк булгач. Киләсе артистканы чакырганчы име, мин әзрәк бер-ике сүз әйтеп китәсем килә. Э, яхшы мәгънәдә, в хорошем смысле, миңа калса ул җен дип уйлыйм мин аны. Җен, нәрсә дип, юк, җен, җен микән ул ничек менә теге? Зверь. Зверь. Ул организатор бүгенге концертның име. Үзе алып баручы. Үзе җырлый, бии, күңел ача. Менә бу концертны организовать иткәндә чәчләрем агарып бетте, әнә кырып ташладым. Үзе билет сата, үзе безне ашата, үзе урындык тезә, үзе звук куя, үзе диджейга акыра. Монда аның ире утыра, Ринат, күрен әле, әйдә безгә кул чабыйк әле Ринатка. Ничек яшисең син братаның белән? Шулаймы? Яхшы. Чыннан да, менә мондый шәп талантлы алып баручы. Һәм инде бөтен туйлар, бәйрәмнәр алып бара, җырлый. Әлфия Юсипова, каршы алыгыз! Елмая. На самом деле, все вот, кто сегодня пришел, стали мне немножечко родными, потому что мы с вами созванивались, разговаривали, обсуждали, кто же на какое место сядет. Поэтому я очень вам сильно благодарна, что вы все здесь сегодня. Бик зур рәхмәт сезгә! Хөрмәтле дуслар, телебезне саклыйк, динебезне саклыйк, бергә булыйк, без бит татарлар! Я татар, мин дә татар, барыбыз да татарлар! Җир шары буйлап сибелгән, Эй, бөек татар халкы, Татар үзе бөек халкы, Һәрвакыт шулай балкыр, Һәрвакыт шулай балкыр. Син дә татар, мин дә татар, Барыбыз да татарлар. Милләт дигән бер йодрыкка Тоташа безнең юллар. Син дә татар, мин дә татар, Барыбыз да татарлар. Милләт дигән бер йодрыкка Тоташа безнең юллар. Булган матур йолалар, Горурланып гашыйк булган Татар халкы бит алар, Татар халкы бит алар. Син дә татар, мин дә татар, Барыбыз да татарлар. Милләт дигән бер йодрыкка Тоташа безнең юллар. Син дә татар, мин дә татар, Барыбыз да татарлар. Милләт дигән бер йодрыкка Тоташа безнең юллар. Татар халкы данлы халык, Тарихларда эзләре, Җыр-моңнарга гашыйк булып, Яшибез дә үзебез, Яшибез дә үзебез. Син дә татар, мин дә татар, Барыбыз да татарлар. Милләт дигән бер йодрыкка Тоташа безнең юллар. Син дә татар, мин дә татар, Барыбыз да татарлар. Милләт дигән бер йодрыкка Тоташа безнең юллар. Милләт дигән бер йодрыкка Тоташа безнең юллар. Тоташа безнең юллар. Альфия Юсипова! Рәхмәт, рәхмәт бик зур сезгә. Ире бик серьезный. Мин биегәнгә болай гына карап куйды. Шулай инде артист кеше профессия опасный. Дуслар, кем бик күптән авылга кайтканы юк? Кемнең? Кто не был давно в деревне? Как зовут? Как зовут? В какой деревне? В моей. А в своей был? Давно не был? Как зовут тебя? Алексей? Настоящий татарин. Алексей, аплодисменты. Главный татарин. Алексей, срочно езжай в деревню. На сенокос. Чыннан да, дуслар, менә как? А, на посев. На посев. Белә на посев икәнен, әйме? Күрсәтә. Чыннан да, дуслар, авылга кайтып йөрик. Авыл э, искиткеч матур. Э, авылга кайткач инде теге сандугачлар сайрый, клубка чыгасың, гулять итәсең, таң атканда көтү чыккач кайтасың, минага басасың. Шәп, шәп вакытында алар, эй, чыннан да. Э, киләсе артистыбыз, а, кияүгә чыкмаган кызлар бармы? Үземә түгел, борчылмагыз. Кто не замужем, девушки? Вот молодец! Как зовут? Исемегез? Лилия. Кайсы якта Лилия? Уразовка? Яхшы авыл. Яхшы авыл. Лилия, махсус сезнең өчен, специально для вас. Спокойно. Еще не сказал же. Уже браво дим алар, карагыз. Ну, Уразовкалар шундый инде, огонь. Дуслар, специально для Лилии һәм для вас. Сезнең өчен обладатель специального приза 2017 год Татар моңы. Профессиональный, между прочим, Лилия, баянист. Просто обаяшка. Үзегез күрәсез хәзер. Илдус Харрясов! Менә ул, менә, менә. Сезнең өчен яраткан җырларымның берсе. Көттермәсәк, нидә әйләнә. Руслан Чернов сүзләре, Айдар Тимербаев көе. Ишетәлек. Китәрмичә калды вәгъдәләрем, Кайталмадым, әнкәй, бу юлы. Сагынып Очкынландыра. Рәхмәт яусын сезгә, Раиска, Илдус сиңа. Сез безнең авылыбызның матурлык, горурланырлык егетләребез. Безнең инде минем кебекләрнең әниләре юктыр. Ну кемнәрнең әниләре бар? Көттермәгез әниләрегезне. Зур рәхмәт. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бүген сезне инде күбрәк үземнең репертуарымнан, үземнең җырларым белән.